Xayrli irtә, hörmәтле тамашачылар. Тапшыруны башлап, электрон почтага килгән котлау хатларын укый башлыйм. Беренче сәламне Николаевка районы Зур Чиркли авылында яшәп килүче хөрмәтле милләттәшебез Тимербулатова Хадиша Загитовнага юллыйбыз. Бүген 14 февраль көнне ул үзенең олы 70 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Әлеге онытылмаслык гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны апасы Фатиха, балалары Галия, тормыш иптәше Рамил, балалары Раилә һәм Динә, улы Илдар, тормыш иптәше Әлфия, балалары Алиса, Диния, Ислам, Гөлнур, тормыш иптәше Камил, балалары Нурсина һәм Алия котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз сеңелем гаиләдә 3нче бик көтеп алынган бала булып якты дөньяга туа. Күп балалы гаиләдә, татулыкта, бердәмлектә үскән мизгелләр әле һаман да күз алдымда. Барыбыз да бер-беребезгә олы ярдәм, таяныч булып үстек. Менә сеңелем ул бала чактан ук үзенең олы йөрәкле, киң күңелле булуы белән аерылып торды. Шуңадыр мәктәпне тәмамлап, медицина тармагы буенча китте. 38 ел гомерен халык сәламәтлеген саклауга багышлап, авыл җирендә акушерка булып эшләде. Лайыклы ялга чыкса да, әле һаман да аның өеннән киңәш сорап килгән кешеләр бетми. Үз эшенең остасы буларак, авылдашлар арасында олы абруй, хөрмәт казанды. Әткәйбез белән 40 ел матур гомер кичереп, без 3 балаларын, 2 кызлары һәм 1 улларын шын кешеләр итеп тәрбияләп үстерергә тырыштылар. Җиң сызганып, икесе дә көнне төнгә ялгап, безнең киләчәк турында борчылып эшләделәр. Кызганычка каршы, әткәй бүген инде якты дөньяда юк. Әнкәй ялгыз канат какса да, аның олы сөенечләре, байлыгы булып 7 оныгы тора. Аллага шөкер, әниебез үз картлыгын бик матур каршылый. Тулы иманлы гомер кичереп, Аллаһ Тәгаләнең кушкан юлыннан атлый. Аңа хаҗ кылу бәхете дә шөкер татыды. Кабуллардан гына булсын иде бу изге гамәле. Улы һәм килене, 3 оныгы белән яшәп, ул 5 вакыт намазын укып, без бала оныкларына дуга кылып яшим. Әни сүзе, ул үз эшенә никадәр изгелек, сафлык, нур һәм гомумән галәмнең әйтеп бетергесез яхшы сыйфатларын сыйдырган. Әлеге татлы һәм кыйммәтле сүзне бернигә дә тиңләп, бер нәрсә белән дә чагыштырып булмый. Көннәрең кадерлебез шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын. Кайгы хәсрәт күрми, һаман шулай безгә терәк булып, озын-озак яшә әле. Төпле киңәшең, җылы сүзең, нурлы йөзең өчен рәхмәт. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Без сине бик яратабыз. Әнкәй безгә гомер бүләк иткән, үз назында безне үстергән. Кулларына алып, кысып-кысып үз җылысын безгә сеңдергән. Кичләрендә кочагына алып әкиятләр сөйләп йоклаткан, елаганда бишекләргә салып, бишек җыры көйләп юаткан. Кояш нуры өйне күмгән чакта, битләремнән сөеп уяткан, авыр чакта киңәшләрен биргән, тәмле ризыкларын ашаткан. Әнкәй безгә гомер бүләк иткән, шиксез рәхмәтле без анарга. Гомеремдә терәк булган өчен, баш иям мин газиз анама. Кояшлы көн телим сиңа, яшәргә өйрәткәнсең. Йөрәк җылыңны эләшеп, безне кеше иткәнсең. Бәхеткәең охшаш булсын ап-ак яуган карларга. Фәрештәләр очып килсен туган көнгә котларга. Кадерле Хадиша Загитовна, матур туган көнегез котлы булсын. Алдагы җырны музыкаль көчтәнә җитеп кабул итегез. Йылдыз туган, син килгәндә җиһанга, тагын бер яшь картайдың дип әйтсәләр һич ышанма. Туган көнең, язмыш язган бүләгең, көтсен шатлык куанычлар, артып торсын кирәгең. Туган көнең, язмыш язган бүләгең, көтсен шатлык куанычлар, артып торсын кирәгең. Yıllar alga çaba, hayırlısı yollasın. Sen biti jirge yaşar üçün, bәхет üçün tuğansın. Tuğan günün, yazmış yazgan бүләгең, көтсün şatlık kuanışlar, artıp dursun kiregin.
болсын. Рәхмәт фәрештәсе сине һәр вакыт саклап торсын. Туган günең, язмыш язган бүләгең, көтсен шатлык, куанычлар артып